Яшьләргә аерым сүз. Без шактый кыен заманда яшибез. Шактый кысылган мөхиттә яшибез. Әмма ки без Аллаһны Тәңре дип белгән заманнан бирле безнең ата-бабаларыбыз тәрбияләгән балаларын ике сыйфатка өндәп. Мин үзем шулай итеп үстем. Әтием һәр вакыт шулай дидер. Улым, кыюларга һәм түземлеләргә Тәңребез Аллаһ бирәчәк. Иртәме соңмы морадына ирешә, әгәр шушы ике сыйфатны ир кеше үзендә йөртсә. Билгеле, хатын-кыз ул инә артыннан йөргән җеп кебек. Әгәр дә ирләр шундый булса, хатын-кыз безне аңлар һәм безгә ярдәмче булыр. Һәм һәрбер кеше парлы яши, ирләр дибез. Әмма хатын-кызсыз без нуль, таяксыз. Менә әгәр дә безнең янда хатын-кыз тугры, ышанычлы хатын-кызлар бар икән, демәк без бик зур эшләр эшли алабыз. Һәм менә яшьләргә мин әйтер идем, үзегезнең татар парларыгызны табыгыз. Җегетләр, кызлар табыгыз, кызлар, җегетләр эзләгез. Түземле итеп эзләсәгез, яхшы сыйфатларыгызны күрсәтеп эзләсәгез, Тәңребез Аллаһ сезгә ярдәмнәр бирер, һәм сез бәхетле булырсыз. Һәм дә инде менә шушы китапны әле генә күрсәттем, әйбит. Бу безнең тарихыбызны барлауның беренче китабы. Тарихыбызны белергә омтылыгыз. Аны табу бүген кыен. Безнең тарихны сүрткәннәр, юк иткәннәр. Әмма тырышкан кешегә аны табырга була. Без инде интернет киңлегендә YouTube'та ике ролик куйдык. Контуры Великой Татарии, фильм первый, Контуры Великой Татарии, фильм второй. Менә сез шул ике фильмны табып карасагыз, сез әзме күпме татар тарихы турында мәгълүматлы булырсыз. Аннан соң менә шушы китапны эзләргә тырышыгыз, табырга тырышыгыз. Без аны 4 том итеп чыгарырга уйлыйбыз, Алла бирсә. Әгәр дә сез хәтерегезне, тарихи хәтерегезне уятасыз икән, сезнең үткәннәргә карап, гыйбрәт алып үткәннәрдән, кирәк булган җирендә үрнәк алып, сез алга барырга үзегезгә кыйбла табырсыз. Әмма тарихны белмәгән кеше, тарихы белән кызыксынмаган кеше, ул ярак китә алмый, ул абына, ул адаша. Шуның өчен тарихыбызны белергә тырышабыз. Быть татарином в Башкирии нелегко. В Башкортостане идет усиленная агитация, что в татарских районах записались башкирами. Иначе могут ликвидировать республику или еще что-то. Как я только закончил, сразу взял слово и одобрил, и пожал руку, и спасибо сказал, что я благородное дело делаю. Вы знаете, что мне нравится вот в том, как проходит наша встреча? В том, что люди говорят свободно, открыто и ясно то, что их беспокоит. 2002 елда мин Казан шәһәрендә Владимир Владимирович Путин белән очрашкан идем. Ул минарга коллега дип дәште. Минемчә шада аңарга. Һәм благородное дело делаете диде. Менә мин татар гимназиясе директор буларак бастым. Ягъни ул аңлый, без дөрес хәрәкәт итсәк, дөрес итеп аңарга аңлата белсәк, нәрсә без телибез. Без Россияны таркатырга теләмибез. Шундый очракта без уртак тел табып, бердән ватан төзи алырбыз. Халкыбызны саклый алырбыз. Һәм иң тотынып башка халыклар белән гадел җәмгыять төзи алырбыз. Владимир Владимирович Путин белән очрашкан вакытта безнең инде мәгариф турында сүз булган иде. Аннан соң ниндидер мәсьәләләрне ул онытты булса кирәк инде. Шулай да минемчә менә шушы чайкалышлар, айкалышлар үткәннән соң милли мәсьәләләргә аның игътибары артыр дип ышанам, чөнки әлеге туган низаг ул шулай ук милләтләр арасындагы аңлашылмаучылык аркасыннан башланган әйбер. Һәм мин уйлыйм инде, Россия эчендә кайчандыр милләтләр арасында гаделлек булыр.
ол шулай деп уағда aytgani ham шул уағдасында тұрыр деп ishonamын.